Devam итәбез. Бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Алиева Хания Билал кызы каршылый. Аны әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан якыннары, яраткан тормыш иптәше Равил, улы Расим, килене Рәмзия, кызы Галия, кияве Илдус, оныклары Рамилә, Әлфия, Радик һәм Иркен котлыйлар. Безнең газиз кешебез 60 ел элек Татар Кынады авылында дөньяга килә. 10 еллык авыл мәктәбен тәмамлап, 1977 елны Кузнецк шәһәренең аяк киеме тегү фабрикасына эшкә урнаша. 1979 елның 7 ноябрендә кадерле тормыш иптәше Равил Усман улы Алиевны очратып кияүгә чыга. Менә инде Аллаһка шөкер, 400 елдан артык алар татулыкта, мәхәббәттә матур гомер итәләр. 1982 елны аларның беренче уллары Расим туа. 2 елдан соң алтындай кызлары Галия да дөньяга аваз сала. Бүгенге көндә үстергән балаларының җимешләрен татып дигәндәй, алар 4 сөекле оныкларына әби-бабай булып яшиләр. Яраткан хатыным, менә синең юбилеең җитте. Син үзең дә алтын кеше булганга, бу юбилеең бик килешеп тора. Рөхсәт ит котлап, ярату сүзләре җиткерергә. Син минем тормышымның асыл мәгънәсе бит. Рәхмәт бу тормышымда булганың өчен. Аллаһыбыз кешеләрне яраткан парлап, ялгыз булмасыннар дигән, йөрмәсеннәр моңзарлап. Инде 40 еллар буе тату гомер итәбез. Мәхәббәт һәм хөрмәт белән шушы көнгә җитәбез. Мәхәббәтебез җимеше, улыбыз һәм кызыбыз, кайгыда да, шатлыкта да уртак безнең юлыбыз. Юбилеең котлы булсын, син бит безнең зур терәк. Барысы өчен рәхмәт әйтеп, син диеп тибәерәк. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез, без дә әтиебезнең сүзен дәвам итеп, котларга сине керешәсебез килә. Син безнең өчен бу тормышта иң кадерле кешебез. Барысы өчен мең рәхмәт әйтеп, түбән генә башыбызны иябез. Газиз әнкәебез каршы ала бүген матур туган көннәрен. Санап бетереп буламысың икән аның узган йокысыз төннәрен. Әткәебез белән безнең хакта уйлап гомерләрен кичерде. Матур тәрбиясен биреп безгә чын кешеләр итеп үстерде. Әнкәебез, гомереңнең хәзер җитте иң матур чаклары. Калда инде артта югалтулар, тормышыңның кайгы-зарлары. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз йөзгәчә. Без дә синең кадерләрен белеп, яшәрбезче хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине олы сөю, ихлас хөрмәт тулы йөрәктән. Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын сиңа олы бүләктән. Кадерле Хания Билаловна, теләкләрнең барысы да бары сезнең хөрмәткә генә. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Күпме гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарын, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да
Безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләрнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз. Теләкләрнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган